Бүгінгі күн бик күпләрнең йөрәгендә ачы яра булып калган хәтер көне. Меңәрчә кешеләрнең күңелен яулаган, башкорт татар эстрада күгендә иң якты йолдыз булып балкыган Татарстанның халык артисткасы Хания Фәрхинең бу дөнья белән хушлашкан көне. Моң илчесе, җырчы сандугачыбызны туган җире, якыннары, газизләре мәңге онытмас. Бүген аның якты рухына багышлап, бик күпләр дуа кылыр. Аны үзлеп сагынганнар мәңге үлмәс җырларын җырлар. To live.